режиссерлар хәзер Тукай районы Яңа Бүләк авылыннан сезнең каршыгызда үзенең матур җырларын бүләк иткән Нәзир Гимастиновның бер туган инесе Назим Гимастиновны чакырабыз. Яратам дип җырлыйгадыр. Қайынлар шаулағанда, тоңатқанда уянам. Сенің білен бір яшағыны, қабат-қабат ойланам. Мен бит сені, үзіліп яратам. Қайғағына батсам да мен, сені соғып қойдам. Мен бит сені, үзіліп яратам. Қайғағына батсам да мен, сені соғып қойдам. Мәхәббәт уғында янам, өмір көзім жетсе де, сенің білән гүні ершіп, рәхәт мен атын ұяда. Мен бит сені, өзімдер яратам. Көңілдегі Симана омлада. Сенің білен ұшырашқанға мен Құдайға рәхмәт едем. Саған туғашлар жыр созалар, көре біздің бәхетте. Мен бит сені, үзіліп яратам. Қайғағына барсам да мен, сені соғып қойдам. Мен бит сені, өзіліктер яратам. Көңілдегі серлерімді сиғана аңладам. Көңілдегі серлерімді сиғана аңладам. Сиғана аңладам. Назим Гимастиновның үзі ижад еткән җырларының берсен тыңлап киттегез. Аның әле 25 көй яздым дейді, үзе яза икән, менә кемнәр шигырьләр яза, аңа тәкъдим итәргә була көй язарга. Хәзер хөрмәтле дуслар, тирән эчтәлекле шигырьләр язучы бу ханым. Аның шигырьләрендә сагыну, җирсү, кемнедер юксыну, табигатькә дан җырлау, ел фасылларының төрле сурәтләргә кертеп шигырьдә шагылдыру дисеңме, көн саен матур шигырьләр иҗат итә ул. Контакт битләреннән карасагыз, көн саен аның бер шигыре тора. Мин бер көнне бу ханымга сорау бирдем. Бу шигырьне бүген яздыңмыни дигән идем, мин бүген шушы шигырь белән йокыдан уяндым диде. Каршалыгыз Хуҗамәт авылыннан Гүзәлия ханым Исламова. Хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, килгән кунаклар. Мин үзем Ташкент өлкәсе Уртасарай районы Уртасарай авылында туганмын. Гомерем буе шушы җир йөзендә яшәгән дәвремдә мин ул җирне күргәнем булмады. Шуңа күрә мин үземнең туган авылым, туган җирем диеп, Мөслим районы Симәк авылына атыймын.
Мен шул ауылда урта мәктәпне тамамладым. Урта мәктәпне тамамлагачтан Минзәлегә килеп, һөнәр училищесына укып, төзүче һөнәр үзләштердем. Белемем буенча мин төзүче. Шигырь язуга килгәндә, мин үзем дә белмим. Мин аңа ничек кирип киткәнмендер. 8нче классларда укыганда мин шигырь яза башладым. Район газеталарында чыга башлады әкрен генә. Тормышка кирип киткәчтән бераз туктап тордым. Аннан инде балалар үстерә башлагачтан тагын ничектер илһам үзе килде. Тагын мин ипләп кенә шигырьләр яза башладым. Район газеты битләрендә шигырьләрем бер-бер артлы басылып торды. Рәшит абый, Рәшит Гәрәев, сез барыгыз да беләсез инде, Рәшит абый миңа һәр вакыт илһам биреп тора иде. Мактап тора иде. Ул мактап торгач минем һаман да язасым килеп тора иде. Шулай итеп, әкрен генә мин шулай шигырь өлкәсенә кирип киттем. Язган күпме вакыт туктап тордым. Ни өчен? Тормыш иптәшемне югалтканнан соң бер 10 еллап кулга кагаз калам алмадым. Ни өчен язган бөтен нәрсә, бөтенесе авыр темага языла башлады. Үзем язам, үзем җырлый идем, үзем язам, үзем җырлый идем. Хәзер инде менә шул кыска гына инде безнең инде ул хәтле сөйләрлек, ак итеп сөйләрлек биографиядә яхшы шундый гади генә тормыш инде. Хәзер мин сезгә үземнең иҗат иткән шигырьләремне тәкъдим итәм. Язмышка хат. Язмыш хаталарын төзәтеп булмый. Ул бит түгел язу хатасы. Шул турыда уйлап, күпме таңнар бардыр әле. Шул турыда уйлап, керфек какмай, бардыр күпме таңнар атасы. Бик тә дөрес кебек иде юлым. Ләкин язмыш язган башкача. Язмыштан хат алдан килми безгә, һәм китәсең язмыш кушканча. Хыялларым шундый матур иде. Әмма язмыш алдан җитеште. Сүтеп ташлап бөтен хыялларым, ул үз дигәненә иреште. Аллы гөлле матур хыялларым сибелеп калды тормыш юлымда. Үпкәлеймен сиңа язмыш дигән калын хатын бүген кулымда. Язмышка хат барып ирешмәс шул. Башын иеп гафу сорамас. Тормыш җырын мин җырладым инде. Язмыш кына аны тыңламас. Ни ул бәхет? Ни ул бәхет? Бу 5 хәрефле сүзне һәркем кабул итә үзенчә. Кемгәдер ул катлы йортлар, зур. Кемгәдер ул катлы йортлар, күп акчалар булып күренә. Кемгәдер ул яхшы машиналар, йылтыр туннар, алтын көмешләр. Мондыйларга көче җитмәгәнгә алар нишләр? Бәхет нинди? Алар соң нишләр? Бар шундыйлар, басып йөри алмый, кызыгып карый үзе йөргәнне. Сукырлар бар мәхрүм яктылыктан, бәхетле ди күзе күргәнне. Бар шундыйлар, байлык чиктән ашкан, ана була алмый тилмере. Сабиларын җитәкләгән ана иң бәхетле булып күренә. Ни ул бәхет? Аның төшенчәсен бетелмәгән әле өйрәнеп, бәхет ләшкәндә читтә калсаң, алып булмый аны теләнеп. Шигырь темалары төрлечә инде, ул туган җиргә, туган авылга багышлап шигырь язмаган, каләм тибрәткән кеше юктыр инде. Менә минем бу шигыремдә
сиңа кайттым, газиз туган җирем дип атала. Сиңа кайттым, газиз туган җирем. Танысыңмы син бу кызыңны? Бәлки танырсың да, тау башыннан кабатласам яшьлек җырымны. Ялан аяк, чәч туздырып чапкан, ул кыз инде шактый картайган. Чәчләренә күптән ак бәс кунган, маңгайларга сырлар юл ярган. Еллар узган, син дә үзгәргәнсең. Кояш айың гына шул килеш. Су буйларын бер әйләним дисәм, таллар баскан, хәтта юк инеш. Синең үткәнеңнең эзе дә юк, диеп пышылдады камышлар. Әкрен генә зәңгәр томан төшеп, урап алды бары сакчылар. Моңсу гына яшьлек җырын сусты. Үзәннәргә сарылып моң узды. Кайттыңмы дип җил кагылып үтте. Күз яшьләре биттән юл сызды. Яратам. Шулай исеме, шулай дип атала. Нинди матур, нинди йомшак, нинди назлы сүз ул. Яратам. Курыкмыйча кычкырып әйтәмен дә, һәм җилләргә аны таратам. Мин яратам газиз әнкәемне. Мин яратам кызы, улларын. Мин яратам туган җиремне. Мин яратам якын дусларым. Яратамын, әле ничек кенә баламның балаларын. Баллардан татлы бит алар минем баганмаларым. Яратамын таңнар атуын, алсуланып кояш батуын, күзен киткән киек кошларның тезелешен язын кайтуын. Эй сез җилләр, таратыгыз әле минем яратуым турында. Сез тоярсыз минем яратуны, шат җилләрнең назлы җырында. Рөхсәт итегез, менә 21 октябрь көнне Гүзәлия, безнең Гүзәлия үзенең туган көнен билгеләп үтте. Шуңа күрә аны туган көне белән тагын бер кат тәбрикләп узабыз. Гүзәлия менә татар хатыннарының, татар үзебезнең мөселман хатын кызларының сабыр икәнлеген беләбез бит. Менә шушы сабыр, шул түземле хатын кызларның берсе безнең Гүзәлия. Менә бүген бәйрәмгә, шушы бәйрәмгә без килдек. Ул безнең абыйның хатыны. Безнең абыйыбыз вафат булды. Менә без туганнар җыелышып килдек. Менә сиңелләре, мин абыйның энесе буламын. Шуңа бәле бүтән туганнарыбыз безнең ишетмәгәнә калды бу бәйрәмне. Барыбыз да килеп җитә идек. Кайда гына булса да, ничек кенә булды дисә дә, Гүзәлиягә безнең шул хәтле рәхмәтебез зур. Чөнки ул кабат абый үлгәннән соң Үч баланы аякка бастырдаймы? Ике ул, бер кызны аякка бастырды. Шундай үрлек сыман, шундай жигитләр үстерде. Алар хәзер семьялы, аның 7 оныгы бар. 7 оныгы без үзебездә вакытлык түгел, менә гәүдәгә инде. Шу аны малайлар битендәйме? Оныкларга без булай торып, племенникларга үзебезне менә шулай торып барыбыз. Зур-зур жигитләрне үстерде. Алар барсы да хәзер балалар семьялы, матур тормыш итеп гомер итәләр. Шуңа күрә Гүзәлия, без сиңа баш иябез, молодец, рәхмәт. Шулай гомер ит, балаларың белән, безнең белән бергәләшеп яшәргә язсын. Гүзәлия белән без бер мәктәптә укыдык, Симәктә.
Олар енді ешірек, біз үлкенірек. Біз енді бек важный болып стена газеталары шығарып, шондай қыланып жүрген уақытларымы ойлап отырам. Қойда болды екен ұшақта güzeliye, şiirler yazmadı degenli. Mektep sayın barıp yolunub, bir güne kuplut şiir yaz, bir güne cümle yazıp yürüsün bitidi mektepte. Қойда болған ол, мұнаның тинақлығы ол вақытта оқ. Дегілесе нешек кіші алдында бош көтеріп, моқталып жүрмеуі орқасында біз аның ол сифатын мектепте оқығанда білмегенбіз. Бірінші тапқыр мен шиғырларын көрге шоқ қаттым. Тоқтайын біздің güzeliyemісің бұл, екіншімісің бұл, шынап тұр бұл біздің güzeliye болып шықты. Мен аның шиғырларын әр вақыт оқиым, ерден ол меңа шиғырлар жіберем. Ол айткенде, мен де оның шиғырлары біле уянам. Шиғыр yazушылар көп бола, оларның моқтаушылар да көп бола, оларның китапларын шығарушылар да көп бола. Лекин менә бұлар шулды шағирелер, олар бит мәғләли етіп, әркімнің үйрегіне кіріп отырарлық етіп, әркімнің көлінде қолырлық етіп, оқығашта соғынырлық етіп шиғырлар жазалар. Олар аны бастырмайлар да, менә шулай біздің кебек сұраушыларға ғана оқилар. Менә шундай шағире біздің güzeliye. Собан туйларда матур театрның шығышларын қарайсыз, онда матур шиғырлар. Мен енді güzeliyеге шалдырдам, güzeliye. Менә шундайлар тема. Ол меңа бір дүрт көплет. Менә сөйлеп алып қойсы керек, пожалуйста. Әр вақыт менә ярдәмшіл, кішіліклі, кіші көңілді, әне деп үзіліп тұра тұрған, туғандарын хұрмет ете тұрған менә шушы ханым белән бір мектепте оқып, таныш болып, дус деп әйту бек зор сөз, ләкин мен енді өзімнің дустым етіп санайым, оны жегіде тұрғандыр. Шуңа күрә келешекте де ижадыңда зор уңышлар тілейм. Senin kitapların шығып, біз ол китаплардың презентацияларын білемді өткеріп, матур етіп келешекте де бірге ижад жемішлерін үшін сүйініп ешесәк еді güzel. Шушындай матур кешелеріні бір районда да ұздырмайларым, менселерінің өзінде де yok bu hikmet. Неше келсең де менә шушы байлар ауылында yoңалақ енді. Мұның енді ғайыплыс кешесі Мүслиме, ол неде болса улап шығармыша, неде болса мүгіз ясамыша түзелмей. Шуған күрә, мен енді бір мінге шын көңілімден Мүслимеге де зор рәхметімні әйтіп түшесім келе құрметті тамашашылар сіздің қошыңызда. Şuшы қадар yoratып, шушы қадар қадірлеп, өзінің қызметінің ненде yoqшы нәтижелер бергенлігін халыққа аңлатып ішлеуші, өзі кебек коллективін топлаған, өзі кебек кішілерді өз янына жиған мындай қызларыбыз, татарыбыздың мындай әнилері, мындай ханымдары көбірек болса, бізге ешеу мұғайын жеңілірек болар еді. Мүслиме, сәлемет бұл, келешекте де менә мындай түрлі қызықлар, мәзәклер, мүгіздер, хикмәтлер келіп тұрсын, шиғырлерің yazылып тұрсын, район газетсіне рәхмет, оларының шиғырлерін біз район газетсі аша білеміз. Hem біздің мензеледе басылған китаплары аша біз өзіміздің шағирелерімізді танымыз. Қойдан білір едік. Рәхмет районға да, рәхмет Мүслиме, сеңа һәм сеңа хөрмәт еткен достарға. Яңа шиғырлары сізден сүйіндіріп тұрыңыз, һәм біз шақырған ұшақта ой кетіп, мына шылай келіп кетсәңіз, бек әйбәт болар еді. Бик зор рәхмәт Мүслиме. Безне менә шулай итеп зурлап, шушындай бәйрәмгә чакыруыбыз өчен бик зур рәхмәт, тамашачыларга зурлап килгәннәр өчен бик зур рәхмәт. Bu kadar matur iştelikli, менә шушы арада гына яңа көй туды. Аның күйен әлбәттә табигати бүфиясы, сүзләре Güzeliye ханымныкы. Менә шул җырны сезгә Мәркән авылыннан Зөләйха Гилязова бик матур итеп тәкъдим итәчәк.
Onun asırları sahneye çağırmamız, güzel yapmanın İstanbul'a, asırlarına bütün kendinizi sizge şunmanlık takdim edecek, güzel yapman bir İstanbul'da. Biz bir rahmet sizge sonumuz Lütfen. Ini bisa bermisi atau bersandar yang ramai. Минем шушы жырыма тұрғыш берген үшін мен Зілейхаға һәм Альберт Зиннуровичқа бик зор рахмет әйтәмен һәм бу жырның инде гомерле булуын теләймен. Бик зор рахмет Зілейха, бигрәк матур җырлау. Rahmat